muhterem millettaşlar, dostlar, tuğanlar, başbatmış tarafçılığını yaratıp karışı, kütüp alışı millettaşlarımız, İstanbul stüdyomuz kulakları, hem başbatmış tarafçılığına kilgen oyuncularımız. Sizni oyuncularımızla stüdyomuzda kurubuzga şeksiz şatmız. Şundan da başvatqıç topşuruğunda qatnaşır üçün көп оқырға, көп білірге, hem түрлі яқтан мәғлүмәтті болырға керек. Әлі де тағын бір сифат жамағат. Başvatqıç topşuruğunda qatnaşır üçün sabır болырға керек. Bizde Tatar halkında şunday bir maqal var. Sabır tübü sarı altın. Әйінді başvatqıç topşuruğunda qatnaşırға тілеушілер bir hesap. Bizde şirat. Әйінді tağın da bir yaxşı sifat. Sabır ғына bu şiratını kütüp тұрға керек. Bugün bizim başvatqıç topşuruğunda sabır, ungan, bulgan kızlarımız alkışlar alarga. Hürmetli oyuncularımız, janatarlar, stüdyomuz qonaqlari, şundan da bugünkü başvatqıç topşuruğuna kelgen oyuncularımız kastinlik aşa uzıp, sınav ötüp, sımız yollama aşa jiberilgen sınav dürüst cevap berip, uzgan hem indi eng tevekkel kızlarımız bugün bizde qonaqta. Sizni yakındanırak şu oyuncularımız bilen tanıştırıp ketesim kelep. Birinci oyuncumuz Qozon Tuzuvchilar Qilliyati studentkasi Landish Rahimova. Hürmetli dostlar, hürmetli oyuncularımız, men sizin üstellerde nersedir şunday bik motor, temli eybirler görem. Şundan da Landish nerse ol? Javot abi, men bik qatı pişirge yaratam, hem sizge kuştana şittirip tort pişirip alıp kelirge buldum. Özün pişirdin mi? Özüm pişirdim eyi. Şunday ungan da mı neysin? Eyi, şunday ungan. Landish. İsmi neçek? İsmim bilmem indi. Eyde isim kuşuyuk? Eydegiz. Nendi? Landish dep kuşuk. Şunda da şeşekke şaptıran, motor kuyaşka da şağan Landish, bulsun Landish. Rahmet. İkinci oyuncumuz bilen yakınlanarak tanıştırıp gidelim. Arşa Municipal rayonunun ikinci agraf firması hesapçısı Alsu Gatavulina. Alsu, sen nerse alıp geldin? Men özümde bik pişirge yaratam, men sizge kuştanashga qirmiz qayası tort alıp keldim. Kırmızı kayası. Eyi? Kırmızı kaları da var mı? Var. Bu kamerdan maksus üzüm pişirgen. Eyi. Şulay pişirgerge yaratasın mı? Eyi. Bu şek formasında hem tort. Eyi, qirmiz Çekukege bastın kamerın. Ber. Rahmet Alsu. Bek motor, bek temni bulurga oşağan, bilmeyim jamagat. Bugünkü topşuruq, mana şunday motor temli rizıklar kabul eteden başlandı. Azagı nerse bilen bitir, anlap bulmayıp bilmeyim şuna göre soruyor. Rahmet, alkışlar Alsu'na. Üçüncü oyuncumuz Kazanskiye apteki, aptekalar şilterinde operator bulup işlevşi güzel kızlarımızın birisi Güliye Ahmetjanova. Güliye, kızlar tort pişirgen, kırmızı yaş alıp gelgenler. Sen iş yitirli bankada nerse bu? Bu özümüzün avulumuzda jiyilgan gümbe. İsmi? Masliyata. Men yaratkan gümbe bit bu. Men başka gümbeni tanımayım, bilmeyim de şu masliyatı şirin gümbesini tanımayım. Qaysi avuldan? Etne rayonu Ara avulundan. Ara avulubuz 4 yaktan da urman bilen eğlendirip alıngan. Şu an kuranda gümbeler de, jilekler de bik kubuse. Masliyatı, ay, bu meğadır bit? Eyi. Ay rahmet, rahmet. Geliye alkışlar. Peki rahmet kızlar, şundan da topşuruğunun başından özünüzden ungan, bulgan, ulaşak hujabikeler ikeni görünüp durar. Şuna göre de sen sağ, motor itip, binatan kileşekte şuşlayıp işlerge yazsın, yaşarge yazsın, ayında özünüzden halal cifitlerinizni temli rizıklar bilen suyundirge yazsın. Kızlar, transport başvatqıç işkeniniz var mı? Eyi, var. Elbette. Krasvortlarning bik şişkenim yok elbette. Bik bilib ökte bitirem demesim sizni ko'rga deb keldim. Yakınlarlar sizni ko'rasim keldi. Landish, eli belki tutup da qaraysin kelelim. Ha? Boqulmay senleşemiz. Mana men şulay oşıqdan oşıq söyleshirge yaratam. Elinde başvatqıçning
тәртибі белән сезне якыннанрак таныштырып китәм. Сораулар миннән булачак. Инде җавапларны сездән ишетәсе килә. Игътибар экранга. Экранда ап-ак төстәге шакмаклар артына яшерелгән 26 сорауның җавабы. Җавапларыгыз әзер икән. Төймәгә басып үзегезнең әзер икәнлегегезне әйтәсез, һәм инде мин сорагач кына сорауга җавапны яңгыратасыз. Бер сорауга бер җавап, бер җавапка бер балл. Мин биргән сорауга җавап таба алмыйсыз икән, менә сезне артта дәртләндереп, куандырып, көчле алкышлары белән шатландырып утырган җанатарлар, алар ярдәмгә киләчәк. 3 сорауга җавап тапкан җанатар Яңа гасыр Телераdio компаниясыннан һәм сезнең өчен әзерләнгән башваткыч тапшыруыннан истәлекне бүләкне култык астына кыстырып кайтып китәчәк. Инде бүгенге башваткыч тапшыруның җиңүчесенә дә Яңа гасыр Телераdio компаниясыннан истәлекле бүләк, әле ул гына түгел, супер уенда катнашып, татар халык мәкален 1 минут эчендә әйтеп бирә икән. Яңа гасыр Телераdio компаниясына төп приз автомобиль. Siz әзерме? Әзер. Беренче сорауны яңгыратам. Өстән аска. Беренче сан 5 хәрефтән торган сүз. Физик һәм юридик затлардан дәүләт тарафыннан алына торган мәҗбүри түләүләр. Беренче булып безнең уртада басып торган кызыбыз Алсу Гатауллина төймәгә басты. Салым. Салым. Янатарлар. Сез килешәсезме? Кул күтәрәләр. Налог тибір апайта. Рахмат апажаным. Татаршасы салым, русчасы налог. Рахмат алкышлар. Салым. Сулданунга 5-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Мәкаль укыйм. Бер сүз җитми. Туфракка су катышмыйча шушы әйбер булмый. Нәрсә булмый су катышмыйча? Алсу Гатауллина? Балчык. Су катыштырганча туфрак була ул. Ә сезнең якта кызыл балчык чыгамы? Чыга. Нәрсәләр эшлисез кызыл балчыктан? Без эшләмибез. Безнең бәрәңге бакчасында гына бар. Син кайсы яктан үзең? Арча районыннан Аласа авылыннан. Анда кызыл балчыклы туфракмы? Менә именно безнең бакчада кызыл балчык бар. Башкаларда кара, сездә кызыл. Аларда да бардыр безнең күршеләрдә. Бәрәңге үсәбез соң? Үсә алар. Кызыл балчыктамы? Үсә, кызыл бәрәңге үсә. Кызыл. Әйе. Кара балчыкты кара бәрәңге булырга тиеш. Антында ак үсә. Ак. Ак бәрәңге дә бармы? Бар. Сары бәрәңгедер ул, ак түгелдер. Ну, сары инде. Менә мин ни өчен сорыйм? Чыннан да, әгәр дә сезнең бакчада гына кызыл балчык чыга икән, син моны апайым кычкырып бирмәяме? Бу сезнең җирне килеп алып, монда кирпич заводы төзеп куярга мөмкиннәр. Шуңа күрә дөрес, Алсу! Гатауллина! Өстән аска 2-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Бик нык ашыйсы килү. Алсу. Ачлык. Молодец, Алсу. Гатауллина, булар готовы, все. Гөлия, булар тимәдә. Белмим, син теге 3 төрле банкада гөмбә алып килдең дә, шуны ничек тузлаганы, җавый табы ничек ашый икән, моны нәрсә эшләтер икән, шартламаса ярар дип борчылып торган шикелле. Булар тимәдә, ландыш. Тимәдә инде, тимәдә. Тимәдә. Тимәдә түгел, синеке көймәдә. Буна да куй. Алдагы сорау җәмәгать Сулданунга. 8-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк? Мавыктыргыч, көлкүле, игътибарны тарта торган ул нәрсә? Но. Гөлия. Кызык. Ничек кызык? Менә синең тимәгә беренче басуың шул кадәр кызык булды. Алкышлар Гөлиягә. Гөлия Ахмәтҗанова. Әләш күчтәне алып килдең. Әйе. Әйдә. Тыңлап китәйек әле. Мин үземнең авылыма багышлап, үзебезнең авыл фельдшеры Әлфирә Хөснетдинова язган шигырьне сезгә сөйләп күрсәтәм. Авылымның газиз баласы мин.
Ары деген нәнни илемнең. Аның бу исеме кирип калган иң түренә күңелемнең. Ярдәмчел һәм тырыш арым халкы. Килеп күрсәң, тиз төшенерсең. Саф, киң күңел, якты йөз буенча танып ала ул үз кешесен. Һич тартынмый әйтәм бу сүзләрне. Шит кешеләр көлсә, көлсеннәр. Тик арыны арылар гына. Шулай яратканын белсеннәр. Урманына кирип җиләк җыям, чәчәкләргә карап сыкланам. Табигатьнең матурлыгын күреп, җанкаема илһам, көч алам. Күлләрендә уйныйм су чәчрәтеп, һич курыкмый зәүрдәкләр. Авылдаштан нигә курыксыннар? Алар бердәм, алар күмәкләр. Мин яраткан кебек бу күлләрне якын итәләрдер алар да. Талларына кунган сандугачын тыңлап хозурланам таңнарда. Каян ала икән ул бу моңны? Айрыласын ахры сизәдер. Мин кайтканчы ары табигатын саклагыз дип кисәтүедер. Мин булмасам кем соң саклар диеп уйлый белсәк иде без бүген. Авылымның якты киләчәген күрсә иде әле күп буын. Гөлия Әхмәтҗанова. Менә бу шигъри юлларда мин нинди халык яшәгәнен аңладым. Зур итеп рәхмәт. Гөлия Әхмәтҗанова, 1 балл шигъри өчен. 1 балл. Ризамы? Риза. Авторында түгел. Юк, авторында түгел. Не? Юк, авторында түгел, Юк, шул җавап табый дин, Но булса, аңа да 1 балл бир, күчтәнәше җибәрим. Сәламәт ярыймы? Бик матур шигырь. Иҗатын дәвам итсен. Сәламәт мөмкинлеге бар. Сәламәт әле. Әлфир апа Хөснетдиновага кайнар сәламнарымны җибәрәм. Рәхмәт. Рәхмәт аңа шушы шигырь өчен. Миңа атап язганы өчен аны. Именно мин сөйләсен дип язды ул шигырен. Кит әле. Әйе. Әлфирә ханым, бу шигырь өчен Гөлиягә 1 балл бирдек. Шуның өчен сезгә зур итеп рәхмәт. Үзегез монда булсагыз, машинаны биреп җибәрә дип булмады. Üstün asqa, 3-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк? Әҗәт. Хисапчы да белмәсә инде. Ландыш, беләдереңме? Әйтмә, кычкырма. Бурыч. Бурыч. Бурычлы үлми, бурычсыз көн күрми диләр. Шулаймы? Алсу, бурыч алырга яратасыңмы? Юк. Биргә яратасыңмы? Юк. Бурычка. Алырга да биргә дә яратмыйсың. Юк, үземдә генә торганны яратам. Чыннан да настоящий бухгалтер. Хисапчы. Менә кызлар, бу тапшыруга име катнашырга теләк сезнең күптәннән иде. Кастингка килдегез. Менә күпме чират көттегез? Ничә ел чират көттең, Ландыш? Ел ярым тирәсе микән? Алсу син? 1 ел. 1 ел. Гөлия син? Мин дә 1 ел. 1 ел. Менә башваткычка, хөрмәтле тамашачылар, чиратны бузарга ярамый. Шуңа күрә дә теләүчеләр бик күп, әмма дә ләкин кастинг аша үтеп, әле язылып, чиратка язылып, менә килүчеләр бүген безнең студияда башваткыч тапшырында иң бәхетлеләре сез. Сулданунга 7-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Авыр сорау. Кисәтеп куям. Куллар тимәдә. Дезинфекцияләү һәм кан туктату өчен кулланыла торган таш. Канны ничекләр туктаталар? Жгут салалар. Шулай бит. Менә миндә төшенең борыннан кан киткән, буенна жгут салган, сразу туктады. Русчасы квацый. Но ташы бар. Нинди таш була? Нинди ташлар беләсез? Шуер таш. Тагын. Менә ашу килгәндә рәхәтләтергә таш нинди таш була? Ашуың киләйме, Ландыш? Ашуың килгәне бармы син? Бар. Ашуың килгәндә нинди буласың син? Усал була.
Әйдә миңа усалланып қара, мына мен сені тергедім еме, сен миңа шондай үпкә білдіресің, ашуланып қара. Мына ашуың келе, таш атасы келесің. Жоқ, сізге ашуланып болмай. Нешек болмасын енді? Болмай, білмеймін, болып шықмай. Болып шықмай ма? Жоқ, қариялым сізге алайтырып. Гүлия, сен ашуың келгенде не таш атарың? Таш белән атсалар да аш белән атыра кушалар татар халкында. Менә таш белән аткан вакытта хан китте, шуны туктатырга кирәк. Ашу килә, таш юк. Ну бит туктатырга кирәк. Нинди таш? Перекс водород салам. Нәрсә шуны перекис водорода? Аптекаларда хәзер Кан сатыла. туктата торган. Шуны сөртәсең, кан туктый. Әйе. Ансыз да дөрес. Алсу, Мен әйтеп кенә карыйм инде, ашу таш түгелдер. менә түгелдер. Очень может быть, но вряд ли демәкче буласың әллә син. Алкышлар! Ашу таш. Üstten asqa, 4-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Татар халык җырыннан бер куплет, бер сүзен табарга кирәк. Алма агачның агачыннан әрнәриннәр сиңа, 16-да 17-дә гашык булдым мин сиңа. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый сагындыра башлады. Кем басты тимәгә беренче? Алсуга Таулина синме? Мин алданрак басып өлгердем. Әйт. Юк, дөрес туры килмәде. Эндәшмәбез. Алма агачның агачыннан тәридер иттем мин сиңа. 16-да 17-дә гашык булдым мин сиңа. Алма агачның агачыннан ыклау. Тагын нәрсә? Синең тортында шуны белән ашарга мөмкин. Нәрсә булды инде ул? Кашык. Ал дустым, улы кашык. Аш калырсың, ашарга тизрәк ашык диләр мәле. Кашык! Сулданыңга 9-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Иелгән башлык исми. Гөлия Ахматҗанова. Кылыч. Менә бит. Гөлия Ахматҗанова кылыч. Менә бу мәкальнең мәгънәсен аңлыйсызмы син? Кызлар, иелгән башны кылыч кисми. Кирәк җирдә үзең дә баш ия белергә кирәк. Артык горур булырга ярамый. Үпкәләшкән чаклар була. Шулай бит, ачуланышкан чаклар була. Әмма дә ләки кем дә булса беренче сүз башларга тиеш. Шулаймы? Я гафу үтенергә тиеш. Я булмаса үзенең кылган дөрес булмаган гамәлләрен төзәтер өчен шушы кешегә барырга тиеш. Шуңа күрә әйтәләр бит. Бу мәкальнең мәгънәсе бик көчле. Иелгән башны кылыч кисми. Шуңа күрә әзгенә кеше булып калырга кирәк. Шулаймы? Үстән аска 6-нчы сан 4 хәрефтән торган сүз. Табышмак. Син аны тута барасың. Син аны тута барасың. Син аны тута барасың. Ул синнән кача. Гөлия. Син аны куасың. Ул синнән кача. Бер, Ялгышрак 2, бастым. 3. Һәр вакыт ялгышасыңмы? Булгалы инде. Син бит оператор ялгышырга ярамый. Син аны куасың. Ул синнән кача. Тута барасың, ул батасың тимәне. Нәрсә ул? Акча. Акча капчыга белмичә инде. Алсуга алкышлар. Акчаның нәрсә икәнен беләсең икән син, хисапчы бул. Ничә ел эшлисең Алсу? 2. 2 ел. Бушны яратасыңмы? Яратам. Кайда укыдың син бу эшләр өчен? Этна авыл хуҗалыгы техникумында. Хисапчы һөнәренә укыдың. Әйе. Хәзер кайда эшлисең? Агроферма игенчедә, Арча районында. Арча районында. Эшеңне яратасыңмы? Яратам. Акчаны яратасыңмы? Яратам инде эшләгәч. Гаиләң бармы Алсу? Бар. Тормыш иптәшең тормышы монда түгелме? Юк, монда түгел. Монда түгел. Монда Юк. кемнәрең бар синең? Монда туганнарым бар.
Туғанларың, Ие. коллегаларың. Yok. Туғанлар, кімдер алар туғанларың? Қаял мен көрейін. Fidani apa, Felix абай, һәм Фидарис абай. Бұл Фидарис абай, Фидарис фабилисен шек? Муртазин. Бұл жерші жегіт түгіл мүсің, Фидарис Мұртазин? Ие. Жерші тамада. Бұл хисапшы, сенің бұл охран, бұл сенің неме, безопасность, ақша көп? Ну, жырламыша мүмкін түгіл енді. Башватқыш тапшырына келіп, мұнды яш жыршы жегітлеріні жырлатмыша жебергені біз жоқ. Фидарис, шығалыны кәш? Иләлі мұнда? Шәнешке біздің жыр кешкі ойында деп атала. Енді бұл жырның авторы турында да айтып кетесім келе. Авторы менің әтеміне залда отыра. Сөздері шоныға. Исеме әтеңнің исеме? Феликс Мұртазин. Һәм енді әни білән бергелеп алар. Матур-матур жырлар язалар. Ай тазы болып яшілігімінің, су бойында гармоны мұңлана. Сағшыларын салып жүрегіме, өткенлерге кетіп юғала. Су бойында кешке ойыныда, қызылар жырлай мұңлана көңіл. Yüreklеrini üzüp garmın sayırı, kızlarına tanış түгел. Su boyunda kişki uyunida, kızlar jırlay мұңлана көңіл. Yüreklerini üzüp garmın sayırı, kızlarına tanış түгел. Сағынасыз мы кешкі су бойларын, сіз қойларда менің құрдашлар. Сағынасыз мы екен шуқ малайлар, сағынасыз мы ялышан қызлар. Су бойында кешкі ойыныда, қызлар жырлай мұңлана көңіл. Өзәкләріні үзіп гармон сайырай, қызларына таныш түгел. Қайрағыз достар, мұнда бейіп аламыз әдірек. Қалас, ұлтаға кірін. Қалса! Алдағы сұрау, Сұлтанымға 12-ші сан 4 қарыстан тұрған сөз. Ең ғади жер сүру құралы. Гүлия, бас! Ландыш. Суқа. Ей, бәғірі. Қоян білдің? Ұзақ ойладың мы? Жоқ. Міне бейт, ойлағаш білесің? Әйе. Бейіп алдың? Менің білән. Менің энергетикасыға көшті. Қазір башы ішлей башлады. Алқышлап арайға. Ландыш! Афарин! Нихаят! Үстен асқа 10-ші сан 9 қарыстан тұрған сөз татаршасы керек. Клевер! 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 Ол үлән. Көп yıllık үлән. Малларға шаталараны, ол үстірілі, ол Аршада да бар, Әтнеде де бар, Татарстанда, Басуда, бүтін ауыл құжалығы қызметкерлері бұл өсінтінің нендей екенін білелер. Клевер, татаршасы керек. Түнетмесі салқын тегенде асмыдан бек файдалы deyip сөйлейлер. Ішіп қарағаным жоқ. Тоқаран көбі аңырайып тұрмағыз енді? Нәр салсу? Тоқран баш? Тоқыран баш!
Сулдануға 14-ші сан 7 харфтан тұрған сөз. Яңа ғасыр каналы тапшыруы. Ландыш, Гүлия. Молодец. Нәрсе ол? Манзара. Нихаят. Арша қызы. Мен берген сұрауларға жауап таба башлады. Манзара, қарағаның бар ма? Бар. Нешеде бұл ол ертеңге? Мен тұрғанда бар әлі ол өзі жиыншы артыларда. Сен жиыншы артыда тұрасың мұны? Күн сайын? Жоқ, 6-да. 6-да Мына тұра. телевизор ашқанша жиыншы арты бола. Сонан шығып кетер алдымнан да Қарап аласың. 1-2 минут қана кейінгенде. Жарар. Демек, вақыт бар. 1-2 минут болса да, телевизор қарарға вақыт табасың. Әйінде ең халықны уята тұрған, халықны көңілін көтере тұрған, түрлі яқтан жыр дейсің бе, мәғлумат дейсің бе, политика, саясат, бүтін өзінің қысасына алған ең матур тапшырулардың бірісі. Манзара! Сулдануға 16-ші сан 4 харифтен тұрған сөз. Мәқәл табышмақ. Тұрынадан қорыққан нәрсе икмәс. Тұрыналар, тайдарайдарайдадам, тайдарайдарайдарайдам, тайдарайдарайдарай, тұрыналар. Тұрына нәрсе ярата? Әкият нискетшіліге мәктәп еллары шүлмәккә салып кім-кімді қонаққа шақыра әлі? Тұрна түлкіні. Тұрна түлкіні шақыра. Түлкі тұрнаны қонаққа шақырғанда нәрсеге сала? Тәлінкеге. Нәрсе сала? Білмейміз. Бұтқа. Ненде бұтқа? Тары бұтқа. Бас! Нәрсе ол? Тары. Қадір мәқалға қойып қарайбыз. Тұрнадан қорыққан? Тары итмәс. Тары бұтқасы яратасың ма? Жоқ, яратмайым. Сен нәрсені яратасың? Бәрәңгі. Сен бәрәңге яратасың ма? Сен білесің ма? Тары бұтқасы ең файдалы бұтқалардың бірісі. Білсем де яратмайым. Қара сен өз сөзді екен. Бар әзірек. Сен нәрсе яратасың? Бұтқа яратасың ма? Тары бұтқасы ашығаны бар ма? Пішіргені бар ма? Бар. Тары бұтқасын бақшада өскен қабақ білән пішіріп жіберсең еме? Оннан да әлі ол тары бұтқасынан жамағат қысты бейнің еме? Бәрәңгіден тәмірек. Бұл андышынан өз тұқсаны тұқсам, өз бәрәңгісі бәрәңгі енді мұныққа. Молодец. Башбатқыштың, яртысының сұрауларына жауап таптық. Мұнсы үшін сізге зор етіп рахмат, һәм күшті алқышлар. Нәқшішін моментқа ойыншыларымыздың көпні бал жиған айтып бересім келі. Құрметті достар, Гүлия Ахметжанова, Ландыш Рахимова, сіздің әліге бір тегіз балларыңыз, 3 бал. Алсу Гатаулина 8 бал. Алдағы сұрау. Сулдануға 13-ші сан 4 харф. Исеме керек. Башватқыш тапшырында қатнашқан буа театр артисті. Алсу? Раил. Кім соңылда Раил? Садриев. Қоян білесің сенен? Телевизордан көрінеш. Сен башватқышты бірді қалдырмайсың мақыры? Қалдырмайым, қарайым. Бұл шырақтадыры жамағат, театр жетекшісі, баш режиссері, Татарстанның ат қазанған артисті Раил Садриев. Үстен асқа 11-ші сан 9 харифтен тұрған сөз. Исеме керек. Шәмдәлләрдәгенә утлар яна повестінің авторы. Гүлия? Мирғаян Юныс. Кім? Мирғазиян. Менә мұнсы білән келішәм. Сулдануға 15-ші сан 7 харифтен тұрған сөз. Ауыл қожалығы машинасы.
Ландыш. Трактор. Конечно, трактор. Конечно. Сен машина ертесің ме? Ертем. Нинди машина? Үземнеке юк әле пока, әтинекен ертем. Нинди машинасы ертесің? Шевроле Круз. Тракторда бар ма әлі? Трактор юк, трактор егетемнеке бар. Анда да жыртып караган бар. Китәле, жігіттен тракторда эшлейме? Юк, эшләми, үзләренеке бар. Үзләренеке. Безгә печән алып кайта җәйкене шул вакытларда җирткәлим. Сенің трактор ертіге таныклыгың бар мısın? Юк. Гаи тотып алса? Мин бит басуда гына шунда. Хөрмәтле гаи хезмәткәрләре, Арша, Кинәр, Ландыш, Рахимова тракторда йөргән вакытта игътибарлырак булыгыз. Внимание, внимание! Будьте все осторожны на трассе Ландыш Рахимова без прав. Ландыш, буш вакыттарында нәрсә белән шөгыльләнәсең? Менә шул пешергә яратам, пешерәм. Шуны җырлый торган идем дә, менә бүген сезгә җырламакчы идем әле, тик тамагыма чыкты да салкын тигән, шуңа биим дигән идем. Хәлдән тойдырдың. Жігітіңді да шулай бийтәсің ме? Бийтәм. Бийтәсің. Әлі сіз неше ел бірге таныш, неше ел йөрисез? 6,5 инде. 6,5 инде. Бәләкәй чактан бирле. Бәләкәйдән бирле. Әйе. Исеме ничек? Илшат. Илшат, сиңа йөргән кызың, мәхәббәтең сәлам юллый. Ландыш. Әйтә сүзләрен әйт. Кулгына булгама. Тракторда китеп бармы бит ул? Телевизор каршында утыра. Мен сәламнәр әйтәсем киләдер. Үземнең сәламнәремне әтиемә, Арча районы Яңа Күнәр авылында яшәүче әбиемә, Югары авылында яшәүче әби бабаема, барлык туганнарыма һәм сөйгәнем Илшатка үземнең сәламнәремне юллыйм. Һәм барлык мине танаган кешеләргә. Рәхмәт. Сулданунга 17-нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Озын тар яфрак. Гөлия тимәгә басты. Гөлия җавап. Кыяк. Ландышның кәйфе төште. Нишләп әле җау итәбе шигырь сөйләгәннәргә бер бал бирде. Мин рәхәтләнеп тирләп пешеп бирдем, хәлдән тайып, бер бал да бирмәде дисеңме? Бирәм бәгырем. Әйе, нәкътә шулай. Шуның өчен борчыласың моны. Шуның өчен. Бирәм бер бал. Сиңа. Ал. Алдагы сорау станасга 18-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Акча берәмлеге. Акча берәмлеге. Ландыш. Тәңкә. Тәңкә дә бар. Бу акча берәмлеге кайбер илләрдә хәзердә кулланыла. Мәсәлән, Гыйрак, Югославия, мөселман шарык илләрендә 7-нче йөздән башлап сугылган бу акчалар. Алсу. Динар. Минем тормыш иптәшемнең исеме шулай. Динар. Ну, җәмәгать. Ул хисапчы да булсын. Ул юк бар, әллә нинди Айдар белән Байдарга кияүгә чыкмый бит инде. Акча, динар. Сулданунга 23-нче сан 5 хәрефтән торган сүз синонимы кирәк. Мал, мөлкәт, байлык, башка сүз белән ничек әйтелә? Гөлия. Милек. Дөрес милек. Гөлия, син әле кияүдә түгелме? Юк әле. Юкмы? Кияүдә булсаң, тормыш иптәшеңә инде йөргән җегетеңә сәлам әйтергә мөмкинчелек бар. Сөйгән ярым Ришатка кайнар сәламнәрне җибәрәм. И шулай ук авылдашларыма, дәвәниемә, туганнарыма
сәлемнәремне юллыйм. Мен йөргән җегеттең генә дигән, син уздырып җибәрдең. Сулданунга 25-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Элек алпавытка яки кулакка эшләгән ялчы, көнлекче ул башка сүз белән ничек әйтелә? Ландыш бас, талпындың. Батрак. Батрак. Әйт катырак, батырак. Батрак. Бас дигәндә катырак. Батрак. Менә шулай бәгырем. Батырак. Үстән аска 19-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Шаян, сорау, ишәк матрос. Зебра. Молодец. Зебра. Үстән аска 20-нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Табышмак әйтәм. Җавап сездән. Аршынлы да түгел, бутлы да түгел, һәр кемдә бар. Башваткыч өчен бигрәк тә кирәк. Бу сыйфат. Нәрсә алсу? Шаян. Шаян, шаянлыкта кирәк. Әмма ләкин шаянлык белән генә әллә кая китеп булмый. Акыл. Ландыр. Җаныңды керде. Акылыңны янды бит синең, ә? Акыл! Үстән аска 21-нче сан 5 хәреф. Синонимы кирәк? Табыш! Алсуга Таулина. Керем. Хисапчы да булсын, ире динар да булсын, киремнең дә, расходның да, салымның да нәрсә икәнен белмәсен. Ничек инде алсу, а? Шулай бит, ул алсу буламы? Ябың дөрес. Ну күчтәнәш. Шигырь алып килгән идем сезгә. Үзем Син фидари җырларда кутылдым дип уйлыйсыңмы? юк алай дип уйламадым, үзем дә бер шигырь әзерләдем. Нинди шигырь? Мин үзем дә игенче агрофермасында эшләгәчтән, игенче дигән шигырь алып килдем сезгә. Авторы? Фәнис Яруллин. Тыңлыйбыз. Яз җитүгә игенченең билен төрле эшләр ала баргычлап, исән мин бертек җиргә керсә, калыр идем ди ул тынычлап. Шәшү бетә, күңел тынычланмый. Игенченең уе муллыкта, бәрәкәте белән килсен иде дип, кары юл һәрбер болытка. Көзләр җитсә, эшләр тагын да арта. Туры килә ныграк янарга. Игеннәрне түкми чәчми генә, җыеп кертсәк иде амбарга. Игенченең күңеле тынычланмый, кышлар җитеп тә, бураннар аша ул язны күрә, башак күрә һәрбер бертектә. Алсу Гатауллина, Фәнис Яруллинның шундый эчтәлекле шигырь өчен. Алсу, син инде өйрәнеп беттең, хәзер балларны шүпләп кенә торасың. Но шигырың эчендә 1 балл. Рәхмәт. Сулданунга 24-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Кошкорт йорты. Ну, Алсу. Кетәк. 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 Як җанатарлар, нәрсә йоклыйсыз да? Үстән аска 22-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Кулдагы бармакларның берсе. Алсу. Шәнти. Не бу бар? Әле сен кайсы бармагың белән бастың? Мин аның исемен белмим. Баш бармак. Ие, менә шу. Нысы? Нинди бармак? Имән, Нысы? юка усак кай. Юка усак кайын булгач, бу кайын була бит. Мин бармакларның исемнәре белән белергә теләгәнем дә юк, белмим дә. Диәлек сөйләшү. Шәнти, сезнең якта бездә дә шәнти диләр. Хәтта анда кушамат та бар. Шәнти дип әйтәләр, кушамат та кушалар шундай. Әмма ләкин бу чиракта шәнчә бармак. Җавап дөрес. Алсу Гатауллина. Сулданунга 26-нчы сан 6 хәреф. Аның уңгандагы кырларыннан күренә. Ах! Игенче. Дөрес, игенче.
үшігізді де яраттым, үшігізді де хөрмәт итәм. Бүгінгі бәйгедә катнашырга килгән өчен сезгә, үшігізгә дә шушы җавап өчен берәр бал. Башваткычның барлык сорауларына да җавап табылган. Моның өчен сезгә зур итеп рәхмәт. Әйди бары тик кайсы уенчының күпме бал җыйганын гына әйтеп бирергә вакыт җиткәндер. 7 бал иясе Гөлия Ахматҗанова. 3нче урын. Ландыш Рахимова 9 бал. Һәм инде бүгенге бәйгенең җиңүчесе җәмәгать Алсу Гатауллина 15 бал. Башваткыч тапшыруыннан бүләкләр минем инде иң яраткан шөгылем, чыннан да бүләкләрне бирәсе килә. Рәхмәт, Гөлия. Гөлия, нинди уку йорты тамамладың? Абдулла Тукай исемендәге авыл хуҗалыгы техникумы. Авыл хуҗалыгы техникумы. Әйдә, бүләкләрнең иң моторын сайлап килгәле. Менә шу шар, бәхет шары бу. Нинди бүләк синең бәхетеңә төшәр икән, ә? Әйдә. Сигез! Матурмы? Ашыймы? Кирәкме? Кирәк. Барыймы? Юк. Болса да юк диләр. Гөлия, кабул итеп ал. Башваткыч тапшыруыннан истәлекле бүләк. Һәр вакытта да дусларың беләнме, туганнарың белән, якыннарың белән чәй içкән вакытта шәйлектән башваткыч тапшыруын искә төшерәсең, ярыймы? Әти әниемә сәлам юллыйм. Дәва әниемә, туганнарыма һәм авылдашларыма. Һәм бүгенге бәйгедә катнашкан өчен 3нче урынны белән чын күңелдән котлыйбыз. Алкышлар. Гөлиягә. Һәм безнең 2нче урынны яулаучы кызыбыз 9 бал иясе Ландыш Рахимова. Башта бик курыктык. Бер сорауга да җавап бирмичә басып торгач, мин әйтәм, нишләп бу сабый, бу кыз килде икән? Мин әйтәм, нишләде бу? Нәрсә, белгәннәре дә онытырасың. Шулаймы? Оныта торасыңдыр. Менә бу тапшыру шундый телевизордан караган вакытта башка кешеләр уйлау. Шулай икенче ул шулай. Үзең генә бәрәңгә ошаганда да икенче әле ул. Кеше жаны карап торсаң икенче төрле. Ә менә шуңа күрә бик шат, икенче урын. Әйдә. Бүләк кичкәсе яна чакырамсың. Нолландып, бүләк миндә нинди, беләсеңме? Ой, монда юк әле. Елмайга төшә дип көтеп алынды. Мине дә әзерләп куйган инде смайлик. Курыкканыңмы? Курыкканым, карап тордым. Төшер инде. Икенче урынны ал да. Буш кайтып кит. Буш елмайып кайтып китәйме, Бу нәрсә беләсеңме соң бу? Нәрсә бу? Нәрсәсен бу? Ипи кыздыра торган әйбер. Ипи киптергәч бу. Биткәнде бу. Илтән торасың инде. Манзара тапшыруың, телевизорны кабызып куясың, манзара тапшыру бара. Эшкә китәр алдыннан берничә кисәк ипиңне куясың да шунда пешеп тә чыга, кызып та бит, шап итеп сикереп тә электрик баласың да, тиз генә әйбәттәге тарыны, син яраткан тары бутказын салыйсың. Бәрәңге. Бәрәңге. Һәм язгына писүк сыйып җибәрәсең име? Шикәр кымы? Һәм рәхәтләнеп, тәмләп, эшкә күтәренке кәеф белән китәсең. Кабул итеп ал. Рәхмәт. Ландыш Рахимова. Җегетеңә сәлам әйттең. Әтиләреңә сәлам әйттең, авылдашларыңа сәлам әйттең. Ә инде менә синең коллегаларың, көндәшләрең бүген аларга һәм инде яраткан тамашачыларга нинди теләкләрең бар? Минем белән килгән өчен минем җанатарларыма бик зур рәхмәт. Минем анда группадаш кызларым, классташ кызым килде. Аларга бик зур рәхмәт. Әниемә, сеңлемә, апайыма һәм Алсу белән Гөлиягә алар белән уйнау бик күңелле булды. Аларга бик зур рәхмәт. Әниең монда мәллә? Әнием монда. Ой, бәгыр. Мин бит синең курсташың дип торам. Юк. Әнием. Әниең менә, мен нинди яшь кызлар килеп утырганнар монда. Айрылмый, 18 яшь. Әниең. Аллага шөкер. Ноланды. Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт. Эшеңдә уңышлар, укуыңны тамамлап, матур итеп, яхшы эшләргә урнашырга ясын. Теге тракторист егетеңә кияүгә чыгып, әниләреңне, әтиләрен, туганнарын, дусларын шатландырырга ясын. Әле Алла бергән булса, менә бу бару белән барса, шушы кызган этләрне ашарга без дә барып чыгарбыз. Башваткыч тапшыруның командасы синең туйга барачак.
Шақырсаң. Мамысы Рахимова, 9 бал иясы. Һәм хөрмәтле тамашачылар, жанатарлар, алкышлар, бүгенге башваткыч бәйгесенең җиңүчесе 15 бал иясе Алсу Гатауллина. Беренче урын. Ышанып килдең бу үз көчеңә. Юк, ышанмаган идем, мин катнашу өчен дип килгән идем. Беренче урын насыйп булды. Безнең җиңүчеләребезгә башваткыч тапшыруыннан Яңа гасыр Телерди компаниясе әзерләнгән бүләк бар. Ул җиңүчегә рәхим итеп, кабул итеп ал. Алсу Гатауллина. Рәхмәт. Арыймы? Нәсә соң? Бума, бу трактор бу. Комбайн. Мультиварка. Бу барыйм инде. Ну ярамасын бүләккә. Монсы калдырасың, Монсын калдырам, ие. Супер уен тәкъдим итәм. Экранга биреләчәк татар халык мәкале. Аның бер генә сүзе билгеле булачак. Шушы мәкаләне 1 минут эчендә бернинди ярдәмсез әйтеп бирсәң, менә бу бүләк тутып кара, нинди матур бүләк. Синдә кала. Аның өстенә инде безнең төп приз автомобиль. Әгәр дә белмәсәң икән, бүләк студияда кала, машина урынында кала, икенче тапшыруда үзенең җиңүчесен көтеп. Син супер уенда катнашырга ризамы, юкмы? Җойт абый, мин ул мәкаль китапларын алып карадым. Ну, библиотекага, үзебезнең авыл китапханәсенә 1 сәгатьтән кире көтеп бирдем. Аларны ирен бетерә торган түгел. Миңа шушы бүләккә канәгать, мин шушы җитә. Алсу Гатауллина, беренче урын, 15 бал иясе. Супер уеннан баш тартты. Иң беренче сезгә рәхмәт әйтәсем килә башваткыч студиясына безне шушы уенга чакырып, күңелле уен оештырганыгыз өчен. Шуннан соң үземнең сәламнәремне үземнең авылдашларыма, Наласа авыл халкына, үземнең хезмәттәшләремә, Игенче агрофермасы коллективында эшләүчеләргә, җитәкчебезгә Илнар Ризвановичка сәламнәремне җибәреп калам. Дусларыма, якыннарыма, әти-әниемә һәм кечкенә улым Кәримгә. Алсу Гатауллина, зур рәхмәт, Алсу. Чын күңелдән котлыйбыз, сәламәт бул, исән сау бул, гаилә бәхете, уңышлар. Ә инде, хөрмәтле тамашачылар, бүгенге без сезнең белән саубуллашабыз. Киләчәктә дә очрашулар насыйп булсын. Исән сау булыйк, бергә баш ватыйк, бердәм булыйк.